Büyük akıl aldığında baş iyem, büyük yürek aldığında tizime basam. Büyük Fransız romanisti Victor Hugo şulay dep bildirdi. İsәнмесез, bu bilim dünyası hüneri bayramlarında bolalarga hizmet etүү için özlerin kızганмыйча йөрүчеләргә рәхмәт белдерәсебез килә. Бүген без укытучылар турында сөйләшербез. Алдагы минутларда укытучы гырур яңгырый. Татарстанда педагогларны ничек хөрмәтләделәр? Гырыф-гадәтләрне саклап калып, Казан мәктәбе һаманың укытучылары ничек елдан-ел иң яхшылар рәтендә? Интернет йолдызлары, укытучылар бөтен дөнья шилтәрен ничек үзләштерде? Татарстанда 75 меңнән артык педагогик хезмәткәр эшли, аларның яртысы мәктәп укытучылары. Бүгенге көндә республикада белгечләргә ярдәм итүче күп төрле методист программалар тормышка ашырыла. Безнең яңа укытучы, иң яхшы методист, сәламәтлекләре ягыннан мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен мәктәпнең иң яхшы педагогы. Олимпиадаларда катнашкан укытучыларга булышу, татар телен педагогларына грантлар. Бу проектлар матди стимул гына түгел, рухи яктан да куәтләндерә. Бу педагогларның хезмәтен тану дигән сүз. Елның иң яхшы укытучысы бәйгесе Татарстанны Россия дәрәҗәсендә лаеклык тәкъдим итү мөмкинлеге дә. Аны Казанның 122 номерлы мәктәбенең инглиз теле укытучысы Мария Голованова тагын бер кат раслады. 5 октябрьдә укытучылар көнендә Казанда бөтен республикадан килгән укытучыларны хөрмәтләделәр. Иң ихлас сүзләр, изге теләкләр Татарстан җитәкчелеге тарафыннан яңгырады. Татарстан педагогларын бүләкләү тантанасы ничек узды? Алдагы репортажда. Наша старая планета вся изучена давно, но страна большая, это словно белое пятно. Алар безнең тәрбиячеләр, остазлар, җитәкчеләр. Без алардан өйрәнәбез, барлык белем һәм күнекмәләрне тәрбиялибез, үрнәк алабыз. Укытучы зур әһәмияткә ия булган зур хәрефле сүз. Татарстанда мәгариф системасы бай тарихка ия һәм үз эченә Европа, илебезнең һәм милли гореф-гадәтләрне берләштерә. Без алгырыш өчен ачык һәм киләчәктә ышанычлы карыйбыз. Бүген бу хакта Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов тантанага багышланган чарада белдерде. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов. Татарстан Республикасы президенты ассызыклаганча, инфраструктура үсеше һәм кадрлар потенциал ныгыту белем бирүнең югары сыйфатын, аның дәвамчанлыгын, өзеклеклеген һәм өзексезлеген тәэмин итәргә ярдәм итә. Педагогларның профессиональлыгы һәм остазлыгы ярдәмендә быел бердәм дәүләт имтиханының 100 баллы нәтиҗәләре 257 булды. Бу узган ел белән чагыштырганда 18гә күбрәк. Бу күрсәткеч буенча республика Россия Федерациясенең иң яхшы 5 төбәге арасына керә. 11 чыгарылыш сыйныф укучысы 2 фән буенча 100 балл алды. Рөстәм Миңнеханов чыгарылыш сыйныф укучыларын югары нәтиҗәләр белән котлады. Тулаем алганда Татарстан БДИ нәтиҗәләре буенча Россия Федерациясе лидер төбәкләре төркеменә керде. 9 ел дәвамында Татарстан мәктәп укытучыларының бөтен Россия олимпиадасы нәтиҗәләре буенча призерлар арасына керә. Ул Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан гына калышып бара. Укытучы эше иң мәртәбәле, олы хөрмәткә лаек һөнәр. Республика халыкара олимпиадаларда да ил данын лаеклы яклый. Татарстан җыелма оешмасы WorldSkills Russia 9 милли чемпионаты финалда 1 урынны яулады. Татарстан хөкүмәте педагогик хезмәтнең статусын һәм абруен күтәрү өчен кулдан килгәннең барысында эшли. Укытучыларны хезмәт стимуллаштырырга һәм мәктәпләргә яшь белгечләрне җәлеп итүгә юнәлдергән проектлар тормышка ашырыла. Исегезгә төшерәбез, шушы көннәрдә Европа чемпионатының Евроскиллсград 2021дән Россия җыелма оешмасы кайтты. Анда медальләр саны һәм баллар саны буенча 1 урынны алдылар. Төркемнең яртысыннан артык бүләк Татарстан белгечләре китерде. Татарстан студентлары отель белән идарә итү, эшмәкәрлек, медицина һәм социаль карау, мобиль робототехника һәм барлык төрле өлкәләрдән алтын медальләр алдылар. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының өстәмә һөнәри белем бирүне үстерү бүлеге башлыгы Шәяхмәтова Роза Искәндәр кызы бүләкләнде. Азакта Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Татарстан җитәкчелеге педагогларның югары сыйфатлы белем бирүнең тәэмин итүдәге казанышларын, аларның республиканың социаль һәм икътисади хәрәкәтенә керткән өлешләрнең югары бәйли. Аннары мәгариф тармагының алдынгы вәкилләренә Татарстан Республикасы дәүләт бүләкләре тапшырылды.
Лев Николаевич Толстой, әгәр укытучы үзендә эшкә һәм укучыларга булган мәхәббәтен берләштерә ала икән, ул камил укытучы дип әйткән. Без бөтен дөньяга танылган әсәрләр авторы бөек рус классигының сүзләрен юкка гына искә төшермәдек. Толстой тормышының бер өлеше Казан белән бәйле. Башкала студент вакытларына, соңрак исә язучының әдәби иҗатына да зур йогынты ясый. Татарстан башкаласының зур тарихына карамастан, Казандагы һәр мәктәп зур музей үзәге белән вакытына алмый. 39-нчы номерлы мәктәптә шундый музей ачылды, нәкъ Толстой өчен үстәлекле урында. Лев Николаевич җәмгыятьтә булган гуманистик гадәтләрне, шулай ук бу мәктәпнең беренче укытучылары тарафыннан салынган традицияләрне дәвам итү зур хезмәт тора. 39-нчы номерлы мәктәптә инглиз телен тирәнтен өйрәнәләр. Татарстаннан читтә дә данлы мәктәп. Ул Россиянең иң яхшы 300 мәктәбе исемлегенә керә. Монда югары дәрәҗә аның җитәкчелеге һәм укытучылары ярдәме белән мөмкин булган. Моңа Надия Кадимова да инанды. Киң эрудиция, югары педагогик культура, даими эзләнү, эшкә иҗади, намуслы мөнәсәбәт, балаларның яшь үзенчәлекләрен исәпкә алган дәресләр, яңадан яңа үрләргә омтылыш. Булар барысы да Елена Дроздованы характерлаучы сыйфатларның бик аз өлеше. 197 ел педагогик стажы булган Дроздов-Нейман укытучылар нәселенең лаеклы әгъзасы инде 40 елдан артык Казан шәһәренең 39-нчы мәктәбендә хезмәт итә. Барысы да әнисенең әбисе Перли Молочниковадан башлана. Моя прабабушка. Минем олы әбием 1946 елда 10 үз баласын һәм 2 ятим баланы тәрбияләгән өчен Татарстанда беренчеләрдән булып Герой ана алтын медале белән бүләкләнгән. Балаларга мәхәббәт һичшиксез аннан. Минем әбием Бөек Ватан сугышында Казан шәһәрендәге китапханәдә эшләгән. Шуңа да аның якты истәлегенә багышлап без ачык китапханә проектын уйлап чыгардык һәм тормышка ашырдык. Әбисенең истәлеге булган, үзләре сафка бастырган китапханәдән теләгән кеше китапны өенә алып кайтып укый, үзендә калдыра яки алыштыра ала. Әле тагын бер үзенчәлеге бар. Ул диварга ябыштырылган QR-кодлар. Һәрберсе бер әдәби әсәрне үз эченә алган һәм теләгән һәр кеше аның белән куллана ала. Укытучы һөнәрен әбисе Дроздова Анна дәвам итә. Ул 44 ел математика укытучысы булып эшләп, Татарстан Республикасының халык белеме отличнигы исемен ала. Соңыннан Галина Дроздова да Казан дәүләт педагогика институтын бишлегә генә тәмамлап, үзе укып чыккан 39-нчы мәктәпкә эшкә кайта. Алай гына да түгел, гаиләләреннән 10 кеше шушы мәктәпне тәмамлаган. Елена Дроздова үз кызларында да инглиз теленә һәм укытучы һөнәренә мәхәббәт уята алган. Менә 17 ел инде Галина һәм Алина Нейман педагогик университетны кызыл дипломнарга тәмамлап, 39-нчы мәктәптә намуслы хезмәт куялар. Мама замечательный человек. Очень мудрый, добрый, заботливый. Әни искиткеч кеше, бик кайгыртучан, игелекле, акыллы. Безнең укытучы һөнәри сайларга күп нәрсә йогынты ясады. Иң зуры безне инглиз теленнән әнигә үзенә укытырга насыйп булды. Һәм ул һәрвакыт безгә башка укучыларга караган кебек ул гадел карады. Ул безнең өчен һәр чак үрнәк булды. Укытучы көнендә Татарстанның халык укытучысы исемен яулаган инглиз теле укытучысы аздан гына биология факультетына керми калган. Әмма телләр белгән, илләр гизгән дигән мәкалнең асылы аңа якынрак булып чыга. Үзе дә күп сәяхәт иткән укытучының укучылары да имтиханнарын югары балларга биреп, чит ил уку йортларына керәләр. Төрле дәүләт программаларында җиңү яулыйлар. Аннан тыш хәйрия эше белән дә шөгыльләнә аларның гаиләсе. Менә инде 7 ел Лаештагы балалар йорты белән тыгыз элемтәдә торалар. У нас есть такая акция «Дед Мороз придет ко всем». Бездә шундый акция бар. Кыш бабай барыбызга да киләчәк. Һәм менә мәктәпне МДУ тәмамлаган укучы Франциядә эшләп кайткач, Лаеш балалар йортына барып балаларның хатларын алган. Дуслары белән балаларның барлык теләкләрен үтәгән. Мин аңа "Мин синең белән горурланам" дип язгач, ул миңа булай дип җавап бирде: "Безне сез өйрәттегез". Елена Дроздованың алган үрләре санап бетергесез. Күп кырлы шәхес уку методикасына яңа үрләр өстәп тора. Студентлар белән дә эшләргә вакыт таба. Ә иң мөһиме, тиз арада балаларның мәхәббәтен яулап ала ул. Преподает у нас она с 10 класса индивидуальный проект англо-американская литература. И почему мы все... Ул бездә 10-нчы сыйныфтан Англо-Америка әдәбияты дип аталган махсус проект буенча укыта. Ни өчен без аны хөрмәт итәбез соң? Ул үз эшенә бик җитди карый.
үзенең фәнен генә түгел, тарихын да тирән белүе һәм һәр дәресне кызыклы һәм мәгълүматлы алып барырга ярдәм итә. Она знает не только свой предмет. Глубокие знания истории помогают ей интересно рассказывать и вести урок. Үз эшенең остасы булган мөгаллим хакында хезмәттәшләре дә югары фикердә. Күп еллар күрше кабинетларда эшләгән рус теле укытучысы Елена Дроздовага мактау сүзләрен кызганмады. Ум, честь и совесть нашей школы. Мәктәпнең акылы, намус ул. Безнең предметлар охшаш. Аның инглиз әдәбияты, минем рус әдәбияты. Шуңа күрә без еш кына дәресләрне рус теленнән инглизчә һәм инглизчә русчага тәрҗемә итеп синтезлаштырабыз. Бездә тандем. Елена Дроздова укытучы булу турында кичкенәдән хыялланмаган, тәгаен белгән һәм бүгенгә кадәр ул бер тапкыр да укымаган. 39-нчы мәктәпкә кире кайтуы да очраклы түгел. Эшләгән мәктәбен ул зур иҗади һәм тату гаилә белән чагыштыра. Менә бу елдан мөгаллим укыткан Англо-Америка әдәбияты фәне буенча эшләгән проект билгесе укучыларның аттестатында да күрсәтеләчәк. Димәк, укучылардан югары әзерлек сорала. Укытучылар социаль җилдәрләрнең геройларына ничек әверелә? Бу хакта Нияз Рахман сөйләр. Аның традицион рубрикасы мәгариф һәм балачак дөньясыннан иң кызыклы яңалыкларга багышланган. Исәнмесез? Сез иң гүзәл кеше икәнсез. Бу сүзләрне белмәгән, ишетмәгән мәктәп укучылары юк турылмагайын. Бу атнада укытучылар көне без барлык мәгариф өлкәсендә эшләүчеләрне бу зур бәйрәм белән котлыйбыз. Укытучылар да еш кына интернет геройларына әверелә. Кызыклы тәнәфеснең бу чыгарылышын аларга багышларга булдык. Сәхифәбезне рәсми яңалыктан башлыйк әле. Бәйрәм белән укытучыларны Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин котлады. Хөрмәтле коллегалар, сезнең өчен күңелдән һөнәри бәйрәмегез укытучылар көне белән тәбрик итәм. Укытучылар көне ул һәр кешегә якын бәйрәм. Укучылар үзләренең яраткан остазларын котлыйлар, чыгарылышын укучылары мәктәп елларын ихлас күңелдән искә ала дип. Әйдәгез сез дә тыңлап китегез әле. Хезмәтегезгә, укучыларыгызга булган мәхәббәтегез сезгә көч илһам бирсен. Нәтиҗәләрегез куанычлы булсын. Дәресләр генә түгел, биеп тә шаккатырырга була. Полтавада хукук белеме укытучысы 31 яшьлек Василий Маслей шундыйларның берсе. Бер караганда укытучы бер нинди дә артык гамәлләр эшләмәгән, бары тик чыгарылыш кичәсендә бию генә башкара. Ләкин челтәргә эләккән бу язма бик популяр булып китә. Бу биюне инде 1 миллионнан артык кеше караган. Шәп бии бит. Әйдәгез бергәләп биеп китик әле. Әміне Казан укытучысы Даниил Анохин хакында әйтмәү мөмкин түгел. Башкаланың 70-нче мәктәбенең рус теле һәм әдәбияты укытучысы үзенең рок стилендә булган җырлары белән шаккатыруны дәвам итә. Рамштайн төркеме җырлары белән ул мәктәпне генә түгел, хәзер бөтен Россияны шаккаттырды. Беренче кыңгырау шалтырау, төрле конкурслар булсынмы, Даниилның хитлары интернетта шунда ук ләгә. Җырлау очраклары рәвештә килеп чыкты ди ул. Мәктәптә укыганда мине җыр дәресеннән һәр вакытта куып чыгаралар иде дип сөйли. Әмне таланты үзе укытучы булгач ачыла. Ничек кенә булмасын, укытучылар барысына да җайлаша. Утка дисәң утка, интернетка дисәң интернетка керә алар. Бәйрәм белән сезнең укытучыларыбыз. Бүгенгә менә шулар иде. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Сез дә укытучыларыгызны котлап, аларга рәхмәт һәм хөрмәт сүзләре яза аласыз. Безнең социаль челтәрләрдәге аккаунтлар турында да онытмагыз. Яхшы укытучы булу өчен укытканыңны яратырга һәм укучыларыңны яратырга кирәк, дип язган рус тарихчысы Василий Ключевский. Хөрмәтле педагоглар, сезне укытучылар көне белән котлыйбыз. Безнең иҗади төркем исеменнән сезгә сәламәтлек, игелекле эшегездә яңа иҗади уңышлар телибез. Һәр яңа уку елы сезгә ихтирамлы, белемгә омтылучы укучылар белән очрашу. Чыгарылыш сыйныф укучылары сезгә горурлык хисе белән китсен. Бу сезнең һөнәри осталыгызга иң югары бәя булачак. Бәйрәм белән.